Тәлғат Ғалиуллин, Сәйид Сақманов, Тәубә. 26-нчы бүлек. Зөлфия үзе өчен яңа тормыш башлаганны Сәйид аны күпме генә яратса да, барысын да әйтеп бетермәсен, хезмәт, алыш-бириш хикмәтләрен, үзгә оешмалар, кешеләр белән мөнәсәбәтен ачып салмасын аңлый башлады. Иратның үз эше үз сире булырга тиеш күрәсең, хатын кызның үзенеке. Соңыннан Сәйид аңа подполковникның өйләнү тарихын сөйләп, көлдереп эшләрен катырды. Шыннан да Гаяровның гаиләле булуы үзе бер тарих икән. Чапаев турындагы мәзәкләрең иләм бер якта торсын. Салих ишле гаиләдә туа. Бер атаның 6 ир малае арасында ул бер үзе милиция һөнәрен сайлый. Әллә хылкы хыялый романтик булдымы, дус ишләре йогынты ясадымы, башка берәр тирәнрәк сәбәп этәрдеме бу юлга, хәзер әйтүе кыен. Шул хәтлесе өчен урта мәктәпне тәмамлау турында таныклыгын ала да, гаризасын Алабуга милиция мәктәбенә күтәреп бара. Анда эләгү өчен армиядә хезмәт итү мәҗбүри шарт була ул елларда, солдатка да барып кайта. Оҗмахка юлны үз куллары белән аша. Аны эшкә Семипалат шәһәренә җибәрәләр. Яратып хезмәт итә, капитан дәрәҗәсенә күтәрелә, югары белем алу хыялында ташламый, Татарстанга кайтып, җирле педагогия институтына рус теле һәм әдәбияты бүлегенә читтән торып укырга керә. Дөрес, кагыйдәләр ятлап бик ватмый үзен. Укытучылар җитәкчелек белән танышып өлгерә. Шул арада җөмһүриятнең җаваплы һәм саваплы урыннарына үрмәләгән абыйлары да кирәк чакта терсәкне куеп, җилкәне биреп торалар. Ирактагы кояш яхшырак җылыта. Якын күреп каршы алалар, кунак итәләр, зурлап узаталар. Хатын кызга бер кайчанда битараф булмаган Салих мул күкрәкле, түгәрәк битле, таза бәдәнле, җайлы хылыклы хахоллар дип аталган нәсел үстергән хатын белән таныша. Дөресе, милиция әһелләре арасында биниһая танышлары булган ханым буйдакны үзе шәйләп ала. "Камне, Мухтар" диюгә шуны гына көткән Салих авызын йөгәнгә тыга. 10 яшьлек малае да татарин дядясын яхшы кабул итә. Ясаган ата түгел, тәрбияләп үстергән кеше чын ата ди Любушкасы. Ханым егеттән канәгать, ул үзенә яклаучы, төннәрен юатучы тапты. Саран түгел, акча билгеләрен кисәсенә тамыза тора. Артык сораулар бирмәскә, туйдырмыйча иркәли белүгә, үзеңне кул дәрәҗәсенә төшермичә, эшеңне мәшеләр тырнаса да, иратка ышарлык кәефтә булуга, теләнеп алмаска, әмма үзеңә тиешне, мөмкинлекне ышкындырмаска ханымны тормыш йөрәткән иде инде. Шанаңа утырдым, Салих. Начары шумаска тиеш синең шанаң. Тик синең бәпкә чыгарган кас кебек дежуркада утыруың ошамый миңа, ди хуҗабикә бер көнне. Аның киңәше хәтта ярдәме белән кибетче, сатучы алучы, ришвәтче халык белән эшләү бүлегенә күчкәч, капитанның тормышы нурланып китә. Әдәм баласына күп кирәкме? Юк, 3 аршын җир генә җитми икән шул аңа. Күчтәнәш алуның тәмен сизә башлады егет. Җылы кычагында балавыздай эреп ятканда, киңәшне хатын бирә торды. Бер-береңә бүләкләр бирү кешеләрне үзара якынайта, явызлыкны киметә. Тик шама хисеңне югалтма. Күпне кычаклаган аз учлар. Салих нәрсәдер алуны, кулга салуны ришвәт дип санамаска йөрәнә. Акчалата кайыру гына, законны бузу. Әмінә затлы шәрәп, фин колбасасы, алтынга манчылган кашык пычак, муйны әйләнмәле самавыр, Канада курткасы, Австриядә тегелгән юн костюм ишәйберләр, уенчык күчтәнәшләр, шын күңеллелек, дуслык һәм ихтирам билгесе генә. Җилкәсендә халык ышанышы тамгасы, 5 канатлы йолдызлар утырган кеше бу хәлне табигый дип, эшенең, хезмәтенең дәвамы дип саный. Мәши исен сизгән тышкан кебек, бу төр кешеләрне читкә тибәрсә, ул үзен бик җайсыз сизәр иде. Салих үзен бәхет күгендә тоя башлады. Салихчик, нәрсә кирәк? Ничек ятыйм? Нәрсә пешерим? Син ни әйтсәң шулай булыр дип иркәләп, назлап кына тора җәмәгате. Татар хатыннарына ялагайлык, ир теләген алдан тоеп тору җитешми шул дигән күзәтүен күңеленә беркетеп куйды Салих.
Кыскасы, исерек, бәйләнчек, дуамал беренче иреннән көчкә кытылган хатын тагылчыгына ярарга тырыша. Мондый да булган таза, малташыр ирләр урамда ятмый. Хәер, аунап ятып сүрсегәннәре дә җитәрлек. Ул мәхлуклардан он суы да, туз суы да юк шул. Суыткышыңдагы аракының төбенә төшеп, мине башка кеше белән бутагансыз. Мин просто алкоголик дип, диваныңа шишенмичә гөрселдәп егылып, гырлап йоклап китүдән үзә алмаучылар дөньяда артканнан арта бара. Аның салихы бөтенләй башка. Көйле тормышның гомере татар җәе кебек кыска булды. Бер көнне алдан хәбәр итмичә генә узып барышлый дигән булып, Салихның олы абыйсы килеп төшә. Милиция бүлегендә тапмагач, адресын сорап ала да өйләренә килә. Любаша Салихның ир туганын җиренә җиткереп каршы алырга тырышса да, җылылык килеп чыкмый. Энесенең үзеннән өлкән, балалы кеше белән яшәвен хупламый. Энесенә кіндік қаның қазанда тамган дигән бер сәйр җөмлә әйтә дә, ниндидер карарга килеп тиз генә кайтып та китә. Гаяровлар нәселенең ул чорда булдыра алмаган эше, шиша алмаган мәсьәләсе юк иде. Көтелмәгән сәфәрнең нәтиҗәсе тиз күренде. Капитан Гаяровны Казанга күчерергә дигән буйрык Мәскәүнең үзеннән үк килеп төште. Салих Люба белән аерылышуны бик авыр кичерде. Жанына ут капты, йөрәгенә кан сауды. Күзләренә яшь килеп тыгылды. Урнашкач килеп алырмын. Син минем иң улы мәхәббәтем дип сайрарга керешкән иде дә, дөньяның ашысын төшесен күбрәк күргән, иратның хылкын яхшы белгән ханым сүз хис өйрмәсен кырт кисте. Юкны сөйләмә. 2 ел рәхәтеңне күрдем. Миңа шул җиткән. Берәр лейтенантик килеп чыгар әле дип, тулы беләкле ак кулларын муйнына куеп суырып үпте дә, ярый, бар диде. Бүтән озатуы шул булды. Абилары Салих кайткан төшкә бер бүлмәле фатир әзерләп куйганнар. Шәһәр өчен иң мөһиме турыр урының булу. Фатирың булса, дус ишкә, йоклап чыгарга теләүчеләргә кытлык булмас. Инде 33 яше белән киткән капитан Гаяров элеккедән дә рәхәтрәк, бәйсезрәк тормышка чыкты. Крышасы абилары җил яңгыр тидертмиләр. Бүләк күчтәнешләре дә акмасада тама тора. Әти-әнисе авылдан килеп, абилары, апа-сеңелләре җыелышып, вакытың чыгып бара, өйләнергә кирәк дип кысып карыйлар. Өлгерермен әле, кашмас. Яшьлек 2 килми. Граф Толстой 39да өйләнгән. Иртә башлы күзле булдым, хатын картайды дип зарланып яшәгән. Миңа дигән кәләш үсеп җитмәгән әле дип, сүз куертып кытылу ягын шамалый. Рәхәт хәяты белән җиңел генә хушлашасы килми инде ир затының. Салих фаразы белән хаталанды. Аңа дигән кыз үсеп җитеп, химия технология институтын тамамлап, бер заводта инженер булып эшләп йөри икән инде. Казанда һәм Шаллыда эшләүче 2 улы җитәкче абыйсы кызны Салихның өенә алып килделәр. Берәрсенең сөяркәседер дигән уйны күңеленә беркетеп, өй хуҗасы кыз ягына күтәрелеп тә карамады. Бу кызның исеме Венера, синең булачак тормыш иптәшең диде улы абыйсы киемен салуга. Икенчесе өстәлгә ашамлыклар куя, шампан шәрабе аша башлады. Безнең яхшы танышларның кызы, югары белемле. Ничек була инде ул, без бөтенләй таныш түгел дип, Салих кыз ягына күз салырга булды. Уртача буйлы, ясаткан сары чәчле, күзлекле кызга бер карауда гашыйк була алмады капитан Гаяров. Әмма бу оста куелган тузактан кытылу әмәлендә күрмәде, абыйларының талканы коры иде. Бәлки, әле Венера риза түгелдер дип, саламга ябышып карады, үз теләгеннән башка кияү егете булып киткән Салих. Кыз вак-вак атлап түргә үтте, өстәл янындагы урындыкка кунаклады, күзлеген төзәтеп алды. Соң, миннән ризалыкны алдылар инде. Башкыда булып абыйларың 2 кат килде. Сез мине театрда күреп, бик ошаткан диделәр. Бүлмәдә давыл алдыннан була торган тынлык урнашты. Салихның Казанда бер тапкырда театрда булганы, кызны үнендә түгел, төшендә дә күргәне юк иде. Теленә шайтан төкергән икенче абыйсы яшенне яшнәтеп җибәрде. Мин қолымдагы шампан суында 2 яшь кешенең туачак бәхетен, өй тулы балаларын күрәм. Ә инде алдан күрешү танышу мәсьәләсенә килгәндә, кирәкмәгән шөгыль ул. Безнең әби бабайлар бер-берсен бөтенләй күрмичә өйләнешкәннәр, типтереп яшәгәннәр.
Никахны бузу очраклары бик сирәк булган. Аннан килеп, көпшәк түгәрәк булмаса әйләнми. Синдә абыйларыңның сүзеннән чыкмаслык башкына бардыр дип уйлыйбыз. Яна кыз телгә килде. Ул риза булмаса, мин китәм. Бүрәнәләрем бүлгән, ябышып чыгарга җыенмыйм. Шул вакыт ишектән тәэминатчы абыйсы килеп керде. Бусы гадәтенчә кызмаша иде. Салих алдында торган бәллүр шәркәне кулына алды да, калын тавыш белән: "Горька! Горька! Ашы!" дип кычкырды. Венера күзлеген салып, йөзен Салих ягына борды. Диңгез суы төсендәге күзләре зур һәм матур. Шынында гәүдәсе күзләренә сыйган иде. Кызның нәфис куллары җәмгысе 8 дөнә йолдыз өстенә ятты. Мөмкинлек булганда бер хатын кызны да үпми калдырмаган Салих авызын кызның шүпрәле кыймактай кабарып торган иреннәренә батырды. Затлы шәраб эчкәндәй башы әйләнеп китте. Венераның күз төбендәге сөрмәсе җибеп битенә акты. Яшьләр ойныганда, абыйлары урамда көлешә-көлешә машиналарына төялеп яталар иде инде. Венера тиз арада Салихны кулга алды. Бер артлы 2 бала китерде. Тышкы тынычлыгы астында дәртле һәм акыллы, зирәк юнәлеш бирүгә сәләтле хатын яшеренгән булып чыкты. Любасын искә төшергәләсә дә, Гаяров бүгенге тормышыннан канәгать иде. Яратуы үртәлүдән килде. Абыйларының кулы Татарстан атлы тулпарның билендә шакта бер артлы 2 йылдыз алды. Подполковник дәрәҗәсенә күтәрелде. 27-нче бүлек. Мансурның якты истәлегенә затлы эчемлекләрне Казанның атаклы пешекчеләре табадан төшергән нигъмәтләр белән бастырыклап куйгач, көн тәртибенә бурычны түләү мәсьәләсе кабыргасы белән килеп басты. Бу эш белән шөгыльләнгән милиция майоры үтерүчене эзләп баш ватмады. Шит сөяккә исе китмәгән туҡма май кебек сүз өчен генә иснәнде. Мансурның булай да томаналанган, хушын җуйган әнисеннән, мафа башлыгына караганда көпшәк астына эләккән әншеген күбрәк жәлләгән каршыктан сорау алган булды да, бер көтмәгә куллар куйдырып, бу пычрак эшкә безне бутамагыз, үзегез аңлашыгыз дип, рәшәт төсле офыктан юкта булды. Шынында ятимә анасыннан башка берәү дә икенче атнасын кара җир астында яткан Мансур өчен артык борчылмады. Үлгән үгездән ите, ватылган арбадан утыны калды. Хикмәт башкада иде. Кабилнең кулыннан тотмасаң, үчне алмасаң, шул ук үлчәмдәге кургаш башкаларның моңгаен шәрдәкләргә дә күп сорамас. Гаеплене шамалыйлар. Сакманов кулы уйнаганы, аның Фердинанд өчен сарутын чыгарган булып, исәннәргә бармак янавын шамалыйлар. Абруйлар җыенын гадәттә Мансур белән Вилсур икәү алып барсалар, бу юлы дилбегә бер кеше кулына күчте. Ягыз җәмәгать, нинди карарга киләбез, диде ул, янгынга эләккән песинеке төсле тырпаеп торган мыекларын сыпырып. Терсәктәшенең вафатын сүздә, шырайда авыр кабул итсә дә, йөрәгенә кыенлык китермәде Садыйков. Соңгы вакытта Мансур артыгын азына башлаган иде. Үз башына булган. Аны аударып дөрес эшләгәннәр. Вилсур буйсын тарафларыннан мәрхүмнән кайтышрак булса да, үзен эре тәкәббер тота. Янында утыручыларга биредә кемнең хуҗа икәнен, беренче имзаның аныкы булуын сиздереп утыра. Аркасын уклау йоткандай туры катырып тотуы, бөтен рәвеше нәфсегезне тыйыгыз, кәнәфине берәү белән дә бүлергә җыенмыйм дип шыр ярып тора иде. Соргылт кырыс чырай, үҗәт карашлы, куе кирфекле кара күзләр. Иң кирәк җирендә бөркет томшыгыдай юка борыны киңәеп ала. Иреннәре турсайып, кысылып, сүзне шалгы белән пишән шапкандай шыжлатып, юри кистереп чыгара. Йомры ак алтыннан эшләнгән балдак кигән кыска бармаклы сул кулын алга сузып, йөзем алганда да үзенең кемлеген сиздерергә тырыша Вилсур. Үз-үзенә ышанышы астан бәреп тора. Мәҗлес хуҗасының соравы һавада асылынып калмады. Гаепле стрелочник табылды. Мансурны саклау, заманында Казанны дирилдәтеп тоткан, хәзер инде тешләре кыйлган арыслан хәленә төшә барган Северцевка тапшырылган иде. Җавапны Северцев тотарга тиеш. Дустыбызны саклый алмады, диде тәвәккәл сары башлы, киптерилгән мүк төсендәге иренле беренче куштаны. Үчне кайтарсын, үтерүченең баш сөяген алсын дип өстәргә ашыкты.
күзләренең шипилегеннән оялып, кара күзлек кигән икенче куштаны. Мансур Мәүлид ишка атучыны кыры агачка асып куйсын, түләүчесен тапсын дип, кәлимәсен кыстырды җирән кашлы, пиләш башлы хөкүмәт базасы мөдире. Кем дип уйлыйсыз соң, дип сүз катарга җөрьәт итте Чәпләпне оештыручы. Нәкъ син мушкәдә тоткан адәм, диделәр җыендагылар бердәм рәвештә. Соң, аны ничек алырга? Үзен атып үтерергәме? Вильсур ашы юа капкандай шырайын ватты, көзге чебенне кугандай кулын селкеде. Заманчарак фикерле абзыкай. Үлем ул кеше өчен дөнья мәшәкатьләреннән кутылу, бүләк. Шуңа чаклы адәм баласы хатасын танысын, ялгыш юлда йөргәнен аңласын, тәүбәгә килсен. Дөньяда бит әле әхлак, әдәп дигән нәрсәләр бар. Шулар турында төшендерергә кирәк сәнәктән көрәк булган мент койрыгына. Иренеп кенә үрелеп алып, бүселгән ирененә янә бер йөзем ташлады. Балдагын тәрәзә аша үрелгән кояш нурына чумдырып уйнатып алды. Тыныш билгеләрен урынына куйгач кына сүзен дәвам итте. Бусы бер. Икенчедән димме, ул хәзер бик саклана. Үзе генә йөрми. Тазалыгы да сиңа мәгълүм. Аның йодрык тәмен оныттыңмы әллә, туганкаем? Теге мусор шагында. Үзеңне яхшы дөмбәсләгән, төрмәгә дә илтеп тыккан диләр. Сөяркәң дә аның күкрәгенә ауган диләр, хак булса. Вильсур тамак төбе белән киткелдәп куйды. Балдаклы кулы белән авызын каплаганда итте. Тимер тәнле Северцевның иң авырткан, ничәмә еллар буенча кан саркып яткан ярасына урынды Вильсур. Чәпләпченең аксыл чәч калдыклары үрә торгандай булды. Ясалма тешләре шыгырдап, калын иреннәре дерелдәп китте. Эштән кайный башлады. Садист канәгать. Северцевның кытыгы кытырганы күренеп тора. Сүзләренә түбәнсетүле төсмер бирергә тырышып, киңәшен дәвам итә. Кулакларга токмаш илә. Барчасы йөзем капкалап, ихтибар белән тыңлый. Акча аның кулында. Кая барасың? Аннан килеп, ни өчен әле без сине 3 профессор оклады түләп асрыйбыз? Сөннәткә утырту синең проблема. Безнең бурыч башка. Кылган эшеңнең нәтиҗәсен раслау. Раслау. Яисә үзеңне Мансур Мәүлетовичның суыны белгермәгән куйнына азату, дип Вильсур сүзен бик кырку тәмамлады. Бик дөрес сөйли Вильсур Мәхсүмович, дип мөһер сугарга ашыкты сары башлы ялагае. Нәкъ шулай, дип шаулашты башкалары. Вильсур мәҗлестәшләренең бердәм хуплавыннан, җеп өчен ялгап китүләреннән канәгать калып, мул артын урындыкка ышкый-ышкый нәтиҗә ясады. Хәзер таралышабыз. Ай, вакыт тиз бара. Мин сәгать 3-тә Капминдә булырга тиеш. Бер атна вакыт бирәбез Андрей Сидоровичка. Нәкъ шул сәгатьтә урмандагы йортыбызда очрашабыз. Место встречи изменить нельзя. Бүлмәдә утыручыларны елгыр күзләренең нәзик энәләре белән шәнчеп алды да, бөтен тотышына салкын бәйсезлек мәгънәсе биреп, Вильсур бүлмәдән чыгып китте. Баш өсте дип озатырга турып баскан сыйык зәңгәр су күзле, көлсү чырайлы адәмгә кулын бирмәде, әйләнеп үтте. Мондый илтифатсызлыкның асылында Мансурны саклый алмаган өчен үпкә, рәнҗү кебек хисләр ятмады. Чәпләпченең зур һәм ямсыз куллары һәр вакыт юеш һәм салкын иде. Аның белән кул алышканнан соң Вильсур берничә көн ушында сөт суытырга салган бака тотканда йөри. Кулын сабын белән юып, кытыршы шалбарына ышкып карый, бәйләнчек тойгыдан кутыла алмый. Северцев кул бирмәүне үзенчә юрады. Күз алдына куркыныч сызык килде. Кискен, үткен, кыры хәрәкәт таләп ителә аңардан. Кыскасы, уйламаганнан отыры көчле нәтиҗә чыкты. Чәпләп хуҗасының төсе, килбәте үзгәргән, иреннәрендә явыз елмаю би. Римма аңа Сакмановның бик шибәр, яшь хатынга өйләнүе бәхет кушагында изрәү турында хәбәр җиткергән иде. Хатынын урларга, аны җим итеп Сакмановтан Мансурны үтерүдә катнашуын танытырга. Үзен тотып алып килеп, күз алдында шибәркәен ширатка куеп көчләргә, соңыннан икесен дә тиражга чыгарырга. Шул манзараны күз алдына китергәч, кашларын сикертә-сикертә уйларының рәхәтенә уеп,
изрәп киткәндәй булды. Җилкәсеннән йөкне алгандай тәне, сеңерләре җиңеләйде. Зөлфияны табуга Римманың якын ахирәте Наилә Нонсы булышты. Акчаны да күп сауды, әмма сүзендә торды Сәйитнең ышанычлы хисапчысы. Тик бу хакта Сәйит белән Зөлфия генә хәбәрдар түгел иделәр. 28-нче бүлек. Гәүдәсен мамыктай җиңел тоеп, Зөлфия институттан сикерә атлый чыкты. Иптәш кызлары артта калды. Аларның ни, гайбәт, ләтчә чыпчыкларына өйләренә кайтып, ирләренә аш әзерлиселәре. Өй җыештырасылары юк. Дөньяда шактый яшәгән булса да, ризыкка талымсыз аның Сәйите. Нәрсә генә пешерсә дә мактый-мактый ашый. Ир хатынының күңел көрлеге үзенең бәхетле сизүе өч нәрсәгә бәйле дип юкка гына әйтмәгәннәр икән. Берсе, өйгә гел яңалык кертеп тору. Диварны, сервантны ук булмаса да, өстәлне, кәнәфине, урындыкларны урыннан урынга күчерү, алыштыру, аралаштыру, бутау. Икенчесе, шәшнең юылган булуы. Шибәрлек күрке кирле, пычрак чакта хатын кызның кәеф сихәтләре бер тиенгә чыкмас. Йөзе теше сызлаган кешене искә төшереп торыр. Өченчесе, өстәлгә куйган нигъмәтен якын кешеләрнең яратып, матур сүзләр тизә-тизә ашавы. Зөлфиянең кәефе язгы һава төсле күтәренке. Кичә Сәйитенә күңеле булгануы, укшуы хакында ышкындырган иде. Ир уртасы кешенең балаларча кылануын, яшь кәҗә бәтиедәй сикеренүен күрсәң, исең акылың китәр. Сабыйлыгы чыкмаган. Ура! Безнең нәсел калачак! Булай булгач яшибез! Бабай да бавырын тотып, оныгын күрергә килеп җитәр дип, ак кешенең баш сөяген кулына төшергән папуаслар кебек баскан урынында әйләнде, зык килде. Мондый ук югары дәрәҗәдә кабул итүне көтмәгән яшь ханым ялбырак китеп, киянтәдәй кирфекләрен паркет идәнгә шәнеште. Алдан укуны бетерергә дигәнем. Уку качмас. Быел булмаса киләсе елга өстеңнән төшерерсең. Ә мирасчыбыз үсә торыр. Зөлфия, сиңа кем кирәк? Ир баламы, әллә кыз булса да ярыймы дип сорамый түзә алмады. Ирнең җавабы әзер булып чыкты. Аны сыртка салуы кыен иде. Уңган хатын ул китерер, изге хатын кыз китерер дигәннәр борынгылар. Сине тикшереп карыйбыз инде. Кайсы графага керерсең икән? Хыялларына бирелеп, троллейбус тукталышына юл алганда Зөлфиянең исемен атадылар. Ир-ат тавышы иде. Зөлфия? Сез Зөлфия буласызмы? Аңан дәшкән тавыш таныш түгел иде. Әйе, мин булам. Сезгә ни кирәк? Бер дә борчылмагыз, Зөлфия. Минем исемем Заһид, Сәйитнең дусты мин. Зөлфия тавыш хуҗасына күтәрелеп карады. Аңа буе озын булмаса да, ыспай гәүдәле яшь 30-лар тирәсендәге ир дәшкән булып чыкты. Пөхтә, дөресе көяз итеп киенгән. Затлы сыры костюм астындагы төсле күлмәкне тәвә кышы койрыгы кебек шуар галстук белән ныгытып куйган. Бу адәми затны Зөлфиянең күргәне юк иде. Зинһар, курка, шикләнә күрмәк, Зөлфия. Туйгызда була алмадым. Шит илдә командировкада идем. Хәзер менә күрештек. Сәйит Ярулович өйгезгә кирип калды. Зөлфиянең дәресе сәгать 2дә бетә, син аны тиз генә алып кайт әле дип мине җибәрде. Шәй куеп торам диде. Сүзен килешле елмаю белән төгәлләде. Француз туфлиенең очлы табанында зың итеп әйләнеп, борылып китеп кенә барасы иде дә, хатын кызлык табигате җиңде. Сорамыйча булдыра алмады. Ничек мине таныдыгыз? Сәйит Ярулович карточкагызны күрсәтте. Мондый шибәр ханым бөтен институтына берәү булса, ул сездер дип төшләнеп сөйләнеп китте купшыйр. Утырыгыз машинага. Юк, рәхмәт. Ашыкмагыз. Машинада ирегезнең уң кулы бухгалтер Наилә Матыйгуллина утыра. Хатынның кирләнүен, ышанып бетмәвен күреп, ир әңгәмәгә уен тузын ташлаган иде. Зөлфия җиңел машина эчендә ничә кеше барын караңгы пыялалар аша күрә алмады. Тукталып калды. Юк, кирәкми, минем әле кибетләргә керәсем бар дип, кискен рәвештә читкә ала башлады. Шунда машинадан хатын кыз чыкты. Зөлфия, кил монда, курыкма дигән таныш аваз аны борылырга мәҗбүр итте. Машина янында Сәйитнең баш бухгалтеры Наилә Нонсы басып тора иде. Ат өстендә йөрергә әзерләнгән жакей диярсең.
Тар, кара, вак вельвет шалбарын биек, коңгырт итальян итекләренә кыстырган. Кыска җиңле, аркылыга кызыл, яшел, ак буйлар төшерелгән йон күлмәген шалбар эченә тыккан. Алтын алкалары, шул ук асыл тимердән шүкелгән тешләре хуҗабикәнең көлүле изге ниятен хуплап, ялтырап, ымсындырып торалар. Ханым чакыруын янә кабатлады. Тәрәзәләре төсле пыялалы оппак Жигулинең арткы ишеге ачылды. Зөлфиянең күңеле тартмады. Сәйитнең «Шит ят машинага утырма, замир килеп алмаганда халык транспорты белән йөре. На худой конец такси ялла» дип кат-кат кисәткәнен хәтерли. Әлбәттә, ул карточка күрсәткән ергә ышанып утырмас иде. Бик зыялы кеше күренсә дә. Бухгалтер ханымны яхшы белә. Сәйит абый үзем килә алмыйм дип мине җибәрде дип итәне. Кешегә ышанучан бер катлы изге жан шикләнсә дә, тыштан сиздермәде. Ничек инде иренең беренче ярдәмчесе булган хатынга ышанмыйсың? Дөресе, уйланып баш тартып кирләнеп торга вакыт та булмады. Күз ачып йомганчы мультфильмнардагы шикелле булды бу хәлләр. Машина аз гына артка чигенде, үзен Заһид дип тәкъдим иткәне арткы ишекне ачты. Ханымны култыгыннан алып утыртты, үзе үк ишекне япты. Алга кунаклады. Арткы утыргычта таза бәдәнле, аксыл сирәк чәчле, спорт киемендә бер ир-ат та бар икән. Машина урыныннан кискен кузгалып киткән арада, ул Зөлфия җилкәсе аша йөнтәс кулын сузып, ишекне йозакка салды. Аның асыл кыш аягыннан эләкте дип урысча мыгырдавыннан гына Зөлфия үзенең хәлен шамалап алды. Хисапчы ханым салонда юк иде, урамда да күренмәде. Җир астына убылып төште диярсең. Бухгалтер апа кая, нишләп аны утыртмадыгыз дип сорады Зөлфия, үзенең капкынга эләгүен аңлый башлап. Ул икенче машина белән кайта, биредә урын аз дип җавап бирде Заһид дигәннәре. Сөт төсендәге Жигули өйләр ягына алмыйча, бөтенләй үзгә юлга чыгып, шәһәрне артта калдыра башлагач кына, Зөлфия пошынып, шомланып, тавышлана башлады. Кая алып барасыз мине? Кире якка киттек. Сез кемнәр? Дөрес барабыз, диде алда утырганы. Тавышында курыш кырыслыгы, баягы ялагайлыкның, төшелекнең, ярарга тырышуның изе дә юк. Шигәсе сулкылдап тибә, йөрәге тартыша башласа да, үзен эттән алып эткә салып әрләсә дә, тавыш күтәрергә ашыкмады. Берәр җиргә кирип чыгарбыз дип, үзен юатырга, тынычландырырга тырышты Зифа ханым. Ялкындай бәрхет күлмәктән ул бигрәк тә гүзәл һәм сылу күренә иде. Шунда ул күзен күтәреп алга карады, карашы пыялага төште. Кулга буйлы йөртүченең оятсыз, аш-кымсыз күзләре кармалы иде Зөлфияне. Кыт-тышкыш куркыныч кешеләр кулына төшкәнен аңларлык кына тормыш тәҗрибәсе бар иде Исхак абзый кызының. Жигули шәһәр кырына чыгып, ят урамнан бара башлагач, Зөлфия үзенең әшәке интригага килеп капканын аңлады. Ишекне ачарга ымсынып карады. Чыгарыгыз мине, кая алып барасыз? Сез кемнәр? Ишекне ватасың. Йөнтәс куллар Зөлфияне кочаклап алды. Кызның битенә сасы ис бәрелде. Җибәрегез! Хәзер Сәйит чигең янына килеп җитәбез. Әнә теге ике катлы агач йортта көтә ул сине, диде алда утырганы, борылып пычак белән сары май кискәндәй, Зөлфияне карашы белән үтәли тишеп. Үзегезне киеренке тотмагыз, диде, йомшаграк әйтергә тырышып. Без инде хатын кызга былай гына ташлана торган яшьтә түгел. Бездән генә тормый, дип сүзен киная белән тәмамлады. Зөлфия яшь булса да аңлады. Ул Сәйитнең дошманнары кулында. Үч алачаклар. Нонсын аиләнең иренә каршы эш алып баруы, шуңа күрә дә әллә ничек рәшәт төсле юкка чыгуы миен бораулады. Ничек инде шулай була ала? Бергә дөнья куалар, катлаулы эшләр алып баралар, үткен пәке өстеннән бергә атлыйлар. Сатлык жан булып чыга түгелмесең, Сәйитнең финанс министры? Зөлфия иренә бу хакта сөйләмәс дип ышана микәнни? Ничек инде ул шундый мәкер, явызлык, фитнә турында әйтми калсын ди? Бәлки йөрәге авыр итеп шәнчеп куйды. Баласы тибеп куйгандай тоелды аңа. Шул арада машина сырлы тимер капка аша үтеп, ике катлы соры йорт янына килеп туктады. Этергән тавыш колагына кирде. Заһид ишекне ачты, кулын сузган булды. Ахмак һәм мәнсез бер катлылыгы өчен үзенә ачулы Зөлфия кулын бирмәде. Машинадан чыгу теләге барлыгын сиздермәде. Капланып,
жылысылары килде. Ул үзен бүре көтүе уртасында калган сарык бәтиидәй хис итте. Сез кемнәр? Нәрсә кирәк сезгә миннән? Курыкма, без синең дусларың, дип әшәке итеп көлде сирәк җирән шәшлесе. Киләчәгең иреңнең үзен ничек тотуына безнең шартларга күнүенә бәйле, диде Заһид дигәне. Йөнтәс куллы горилла өстәп куйды. Девка смак, озак көтеп түзеп тора алмабыз дип уйлыйм. Biz Сәйтеңнең сине ни дәрәҗәдә яратуын гына тикшерергә булдык. Аңа бик кирәк, кадерле булсаң, biz кушканнарны үтәр. Ризалашмаса бигайбә, диде үзен Заһид дип таныштырганы, әле һаман да зыялы кыланып. Шартларыгыз нидән гыйбарәт? Анысы инде хатын-кыз эше түгел. Хәзер сездән үзегезне тәртипле, инсафлы гына тотып, күрсәтелгән бүлмәдә тыныч кына утыру сорала. Таләп ителә, диде Заһид. Зөлфия очлары мендәрләнеп торган бармаклы, матур кечкенә куллары белән утыргычка ябышты. Әлегәчә бер сүз дәшми утырган озын буйлы йөртүче кинәт кенә ханымның беләгеннән каты итеп тотты. Чыгыгыз, миңа машинаны урынына куясы бар. Хәзер карышу бесполезны, алданрак уйларга кирәк иде. Бигүнах ханымны өйгә алып керделәр. Сары агач идәнле өй аша уздырып, кара клеенка белән тышланган икенче ишекне ачып, 4 пычмаклы ялтырау өстәлдән һәм агач караваттан башка нәрсәсе булмаган бүлмәгә керттеләр. Тышкы келәне биккә салган тавыш ишетелде. 29-нчы бүлек. Зөлфия югалган фаҗигале көнне Сәйид үзе дә эштән соңарып, гүя нидер сизенгәндәй эленке салынкы хәлдә кайтты. Җитмәсә, көне дә уңышсыз булды. Гамәли ниятләренең ышына чыга алмады. Үз ачкычы белән ишекләрне ачып өенә керде. Төшенке караңгылык, өметсез тынлык каршы алды игелек хуҗасын. Ут алды. Хатыны өйдә булмаганны самавырның салкынлыгыннан, аш кәстрүленең бушлыгыннан аңлады. Бәлки берәр очрашуга киткәндер дип фараз кылудан уза алмады. Күңелен билгесез авыр тойгы биләде. Йөрәге шигәсенә күчеп, зың-зың итеп тибә башлады. Әгәр ул дошман капкынына эләккән булса, бу тынгысыз, ямсыз, иләмсез уеннан ул әрсез кигәүенне куган төсле кытылырга тырышып караса да, кара сакаллы фикер иреккә ыргылган мәхбүс төсле зиһенен тишә, игәүли, быраулый. Бер шешә коньяк эчеп бетерә язса да, иртәнге якта гына йокыга сеңде. Киң, йомшак ятак һаман да буш һәм салкын иде. Икенче көнне эшендә аш явыз бүре уласа да, шит ятларга сиздермәскә тырышты. Йөзенә ширу елмаю чыгарып, янарал вазифалар белән шөгыльләнде. Хатыны төшкә ашка кайтмагач, Мисхәт белән Замирны институтка, тулай торакка җибәрде. Буш хәбәр белән әйләнделәр. Дөрескә дә килмәгән старостлары Әлфия дә берни белми. Үпкә кытыклары килеп, иптәш кызлары янында куна калгандыр дигән хыялы каз куугы кеби шартлады. Әнисе мазар ширләп әтисенең хастасы тотып, ашыгыч хәбәр алып, авылына кайтып киткәндер дип юрарга мөмкинлек калды әле. Әгәрен киттеге беренче ир кисәге Мөнипме, Мөнирме, Мөзипме шырап, шәрдәкләнеп бетмәгән хисе, шуарып йөрәгенең ерак бер кыйбласында кымырҗып яткан мөхәббәте уянып, аның янына китсә дигән күңеленә бик үк хуш килмәгән гүманга өлеш чыгарып алды. Шәшәген беренче үзгән иратның дәгъвасына хатын-кыз каршы килә алмый диләр хак булса. Хылык тирбәлеше табигать бизәкләре өчен табигый. Безгә тансык һәр нәрсәсен үзе белән йөртә иш хатын-кыз. Өендә шираты узган киемнәре генә кала. Зөлфиянең күңелендә икебезне чагыштырып карау теләге туып, янәшәлек абзаң файдасына булмаса нишләрсең? М хәрефе белән башланган исемле ир синнән яшерәк. Өй антеннасы кебек тырпайып торган мыегы бар. Хатын-кыз мыеклы ирләргә күбрәк ышана. Аларны көчлерәк саный. Еш кына ялгышса да. Мунча сагызы төсле ябышкан уйларын куарга тырышты Сәйид. Зөлфия андый бала түгел. Кискән икмәк кире ябышмый дип үзе кырт үзгән иде. Тешләрен уалып кыйылганча шыгырдатып булса да түзәр, кичерер иде әле Сәйид. Үзе дә фәрештә түгел. Бума ютәле кебек бәйләнчек булды хатын-кызга мөнәсәбәттә. Һәр хәлдә Ателлы төсле кыланмас иде. Исән генә була күрсен йөрәк пәрәсе. Баласын төшереп йөри күрмәсен тагын шайтан кыз дигән ямсыз мәйлдә үтте башыннан. Беренчене табиблар табарга кушалар дип искәрткән иде хәер.
Татар акылы төштән соң. Алдан эшли, шуннан соң киңәш табыш итә башлый. Йөрәге ütелсә дә, Сәйид ышанычын югалтмады. Бу фани дөньяда хис вә өмет, иман вә виждан яшәтә адәм баласын. Дөньяны әши фитнә, давыл, бәлә каза басканда да, өмет кеше өчен бердән бер яктылык нуры булып кала. Ышаныч аны баррикадаларга күтәрә, сабырлыкка күндерә, явызлык кылмаска өйрәтә. Ходай баласын мал-мөлкәтеннән мәхрүм итәргә, туып үскән җиреннән сөрергә, аш ялангач калдырырга, үзгә этлекләр эшләргә мөмкин. Ләкин аның өмет шаткысын берәү дә сүндерә алмый. Адәм баласын теләк кытырта, оят тыя. Сәйид Зөлфиянең югалуын ифрат авыр кичерде. Берничә көн эчендә тартылып, ябыгып калды. Эчке уйларга бирелүдән чырайында җыерчыклар артты. Бер ел элек кенә бер яшь ханым җилбәзәк студент көчен шулай янып киеп, мәҗнүнләнеп йөрерсең дисәләр, йөзләренә карап кахкахалап көләр генә иде. 17 яшьлек үсмерләр төсле тилереп гашыйк булып йөрүләре ике ятып бер төшенә дә кермәгән иде ләбаса. Элек тә парлы булганда да жаны ялгыз яшәгән икән. Зөлфия аның йөрәгенә туры юл тапты. Морадына ирешкән, һәр яктан килгән, үзен яраткан, кешегә санаган хатынга тап булган иде Сәйид. Ходай Тәгалә аны җир бүләге, гади дә 700 аклы сандыктай серле дә Зөлфиядән айырмасын иде дә бит. Менә ничек килеп чыкты. Барысы да язмышның шәнешкеле кулында. Сәйиднең жаны Зөлфия белән киткән икән. Бу чаклы шашынып яратуның, юксынуның шыр тилелек, шипши ахмаклык икәнен акылы белән таныса да, үзе белән берни кыла, үзенә хуҗа була алмады. Язмышлар бер-берсенә охшамаса да, кабатлана икән шул дигән фикергә килде Сәйид. Мәхәббәт ялкынында күбәләктәй кирәп янган көнчыгыш әдәбияты каһарманнарын исенә ятына төшереп. Зөлфияны эзли-эзли, явыз мәшидән куркып керер тишеген югалткан тышкан кебек үрсәләнде Сәйид. Кайда хәрәкәт, шунда бәрәкәт икәнне белә иде ул. Милицияга хәбәр итте, хастаханәләрне барлады, йөртүчесен мәйетләр йортына җибәреп кайтарды. Тирән суга төшкән балта кебек юкка чыкты Зөлфия. Утны суны кишкән совет хакимияте бирә алган барча үҗәтлекне, хөсетлекне, имансызлыкны миенә, тән туқымасына дыңгышлап тутырган Сәйид Сакманов өметсез шарасызлыктан Аллага ышана башлады. Имтымны, табынуны хурафат, наданлык, туманлык галәмәте дип санаган, бусагадан кире каккан элеккеге сәяси тәрбияче, сугышчан атеист һәм милиция хезмәткәре эре-эре акчаларны хәерче карчыкларның, шигән балаларының янган күмердәй кара кулларына салганда, я Ходаем, синең кодрәтең шиксез. Зөлфиямны исән-имин килеш кайтарып бирче зинһар өчен дип тәкрарлый, тәүбә, Алла сүзләрен тәһлилли торган булып китте. Булдыра алса, йылы-йылы намаз укырга да разы иде Казан мафиясының умыртка баганаларыннан берсе. Тик Ходай аның ниязын, үтенечен кабул итмәде. Бәлә каза хәсрәт булганда кемгә дә күңел таянышы кирәк була икән. Эчке ныклыкны акчаның муллыгы, байлыкның ташып торуына тәэмин итә алмый шул. Зөлфиям сау сәламәт кайтса, гел изге юлда йөреп, ярлы ябагага ярдәм итеп, явызлыкка каршы көрәшер идем. Я Аллаһ Тәгаләм, ялварып сорыйм, ярлыка минем гөнаһларымны гафу ит, садакамны кабул кыл дип сөйләнә-сөйләнә, Зөлфиясез узган 3нче көненә чыкты. Бала вакыттан зиһененә сеңеп калган шул сүзләрне кабатлый торгач, аңа ничектер җиңел булып китте. Жанына нур иңде, тәне тынычлык тапкандай итте. Дөнья кала авылында яшәүче мулла янына барып, Тәүби Иллаһ аятын кат-кат укытты. Шуңа күңеле, жаны белән ышанасы килде. Әйе, сүнеп барган өметен тоз сибеп булса да сүндермәскә тырышты. Шиттән ярдәм белән дәррәү күтәрелгән ут тиз сүнүчән була икән шул. Оҗмах кышын, таң нурын, Зөлфиясен, дошманның исән-имин калдыруына ышанышы утлы шәм кебек эри барды. Артык интектермәсеннәр, пычрак алымнар белән рәнҗетмәсеннәр иде. Кадерлесенә кагылган шит ят дошман куллар күз алдына килеп, жаны үртәлде, сөмсере кыйылды.
Югалтуын ничек кенә авыр кичермәсен, Сәйит сынмады, сытылмады. Хәтер сынау көннәрендә, авыр мизгелләрдә табигать һәр даим гаҗизләнгән баласына гаҗил ярдәмгә ашыга икән. Сәйитне дә ташламады табигать ана. Ялтыравыклы күзләре тоныкланып, ятим этникенә охшап калса да, ул үзенең хәлен артык мөшкел дип санамады. Туктаусыз тикшерү, сүтү, ашыклау, үз-үзен битәрләү урынына, изасызлыктан бавырына кан сауса да, ул Зөлфияне эзләүне дәвам иттерде. Бер тишекне йомран кебек күпме генә бораулап ятсаң да, җирнең төбенә төшеп җитә алмаячаксың. Күп тапкырлар оттырып та сугышчан рухын саклаган, мөгъҗизага ышанган, үзеннән көчлерәк көндәшен үртәп, ирештереп, һаман яңа бәйгегә чакырган шахматчы кебек, Сәйит Зөлфиясен табасына ышанды. Иптәш кызларын үзе күреп сөйләште, чапкынчыларны туган авылларына җибәрде. Салих Гаяров ярдәмендә тагын бер кат милиция бүлекләрен, хастаханәләрне тикшереп чыкты. Ниһаять, тышкы дөньядан Зөлфия турында шыттырылган хәбәр килде. Билгесез хатын-кыз аны телефоннан үз өендә эзләп тапты. Сез Сәйит Сакманов буласызмы? Әйе, тыңлыйм сезне. Тонык тавыш, үзгәртелгән, танырлык түгел. Таныш чалымнар барда төсле. Юр шүпрәк аша сөйли дип, күңеленә беркетеп куйды Сәйит. Безнең тәкъдим бар. Сез кем буласыз инде? Минем хакта барысын да беләсез бугай. Дошманың, достың хакында һәммәсен дә белү хәерле. Кем икәнлеген әйтергә курыккан кешеләр белән сөйләшүне үзем өчен түбәнлек саныйм. Хатын-кыз булса да дип, Сәйит трубканы ташлады. Янәдән шалтыратачакларын һәм бу юлы вакытны заяга уздырмыйча, үгезне мөгезеннән алачакларын белә. Сыналган алым. Телефонга туйганчы калтыранырга ирек биргәч, тыңлагычны күтәрде. Сакманов, тыңла игътибар белән, син җиңелдең. Зөлфияң бездә. Шул ук төссез, иссез, тәмсез тавыш. Ханымның кулында хәлиткеч көч юклыгын, аның арадашы гына икәнен белсә дә, Сәйит шарасыздан саламга ябышты. Бәягезне атагыз, мин риза. Үзең белән алыштырырга ризамы? Минем шаярып торырга вакытым юк, трубканы куям. Хатын җир астыннан килгән ләмле тавыш белән әшәке итеп көлде. Кыланма артыгын, мусор. Хәзер телефонны мин генә ташлый алам, башка хутың юк. Шартыгызны әйтегез. Теләсә нинди сумманы түләргә тырышырмын. Кешечә кылансагыз. Сәйит артык киерилеп сөйләшә алмый, койрыгы бозда. Безгә акчаң, байлыгың кирәкми, үзебез алырбыз анысын. Яраткан яшь хатыныңны акчага әйләндерергә риза булыр идең мәллә? Җир кырты, оятсыз фараон. Зөлфияне телефонга чакырыгыз. Аның тавышын ишетим. Тагын да явызрак көлү ишетелде. Хәйләкәр син мент калдыгы. Хатының ирләр белән типтереп яткан җирдә телефон юк. Ул барыбер лаякыл исерек. Сөйләшә алырлык хәлдә түгел. Хатын кемнеңдер кушуы буйрыгы буенча Сакмановны үрти, мыскыл итә, кешелеген кызыл балчыкка салып, кысыр кәҗә туягы белән изә. Заманында Булат Акуджава бер акыллыга бер тиле дип җырлый торган иде. Сәйиткә татарың киңәш биргәнчә үзен түзәргә кирәк балам дип тынычландырырга гына кала. Мансур Мәүлетовичны үтергән кешегә алыштырырга әзербез. Тотып китерә алмасаң, исемен ата. Үзебез эзләп табарбыз. Ниткән тупас шаярту бу. Сез мине башка кеше белән бутыйсыз түгелме? Мансурның үлемендә минем бер нинди катнашым юк. Дөньяда иң якын, иң газиз кешесе язмышы хәл ителгәнгә, Сәйит сөйләшүне тупас үзәргә җөрьәт итми. Трубканы колагына магнит белән ябыштырганнар диярсең. Марли аша ингән тонык вә бузык тавышны тыңлый. Җавап бирә, вакытны суза. Әңгәмәнең төбендә икесе дә тәгаен аңлаган кинә ята. Ялганлаган атучының сукыр тиенемә дә хаҗәте юк. Сәйитнең катнашуын, бу эшне оештыруын ачыклау гына лазым аларга. Мансурны Сакманов юкка чыгарган дигән фикри гуманнары булса да, кулларында какшамас дәлилләре юк. Шуңар да Сәйитне сыныйлар, тикшерәләр. Башкорт әйтмешли, катмарлы уен бара. Шөрепне таләп итәләр. Әлбәттә, аның кирәге юк имансызларга. Мәхлук кул астында, янында тышауда утырса да, Сәйит аны дәгъвачыларга тотып бирә алмас иде. Аны тәмләп жазалап үтерерләр, гәүдәләр өстеннән узган таныклар төсле алга китәрләр. Сакмановка килеп җитәрләр. Бугазына пычак тыгарлар.
Салих Гаяровның раслауына шансаң, ақша қойыру ішін генә уйлап шығармаған булса, шіріп үз-үзенә қул салған. Ұста қырылған мәкір қапқыны гына бу. Үзәктә сырны қарға аузыннан төшерү уйы ята. Ханым белән сөйләшү мәгънәсез дулкында өзелде. Ул дөньядан артык хәбәр килмәде. Бу талымсыз әңгәмә Сәйиткә авыр тәэсир итте. Жанын вак йомышкаларга телгәләде. Шикләнү, борчылу, шарасызлыктан гасабилану аны соң шиккә җиткерергә мөмкин иде. Еш утыртылган урман агачларыдай берсен-берсе кысырыклап килгән соры уйлары аның миен изә, сөякләрен сындыра башлагандай тоелды. Симферопольдә шире тоткандагы төсле йортларның астын өскә китерәсе генә калды. Булай битерсәм, ышкынуым бар. Кем беләндер аралашырга, хәсрәт дәрьясын бүлешергә кирәк дигән карарга килде. Аягы белән түшәмгә асылынган килеш калырга ярамый аңа. Кая юл тотарга? Кемнән бәйләтергә йөрәк ярасын? Үзе өчен ачыш ясады. Таныш белешләре, мәҗлестәшләре күп булса да, юшкынны эретердә якын аркадашлары санаулы икән. Теләсә кемгә бара алмый, горурлыгы тота. Ялгызлыкта, алтын читлектә үлгән байлар язмышы. Шәхси табышына үзе үк гаҗәпкә калып, сул як аскы иренен төшереп, кинаялы елмаеп куйды. Әлеге дә баягы Әхмәдиша абзыйларга юл алды. Өстәлгән нигъмәтләрен шуаш малайын чыгарып куйгач, кыска кырган ир күркен җинак сакалын олы ушына алып, хөсетсез кайгылы күзләрен Сәйиткә текәп, сорап куйды карт. Хатының дим, Зөлфия без табылмадымы? Каны саркып торган ярага тоз сипкәндәй булды картның сөале. Кулагында теге хатынның бузык тавышы зыңлый. Зарарлы шиш төсле каядыр эштә утырып калган. Телефоннан сөйләшүне Сәйит берәүгә дә әйтмәскә булды. Бәлки берәр кыткы шантаж гынадыр әле. Аптырау төсле агарынып, ялганларга булды игелек хуҗасы. Әлегә юк диде. Берәр төрле уең бармы? Миңа үпкәләп, берәр иптәш кызының авылына кайтып киткәндер әле шунда. Бала шагалыгы чыгып бетмәгән. Сорауга җаваптан бигрәк аның үзе өчен алдавыч юаныч эзләве иде. Әгәр чыннан да Зөлфиясе теге явыз хатын әйткәнчә мәхбүслектә интексә, йөрәге гомердә булмаганны шәншишеп тартышып куйды. Сәйит үзен хәтерен җуйган кеше итеп сизде. Зөлфиядән башка аның өчен дөнья юк иде. Үткәне, сандугачлы бакчалар барысы да онытылды, гаип булды. Җир шарының уртасында ай йөзле, ап-ачык чырайлы, зур күгелҗем яшел күзле Зөлфия генә калды. Иркәсен коткарса, аны башкача сөяр, колагына җылы сулышын өрә-өрә, гел матур сүзләрдән тәсбих төймәләре тезәр иде. Соң шуннан хатынын эзлисе урынга, ул монда балавыз сыгып, үзен кулак калдыгыннан жәлләтеп утыра. Хәрәкәттә бәрәкәт ди татарың. Икенче яктан, әтисе әйтмешли бухты-барахты үй күтәреп булмый. Кая барып сугылсын ул? Милициягә мәгълүм, өендә телефонда мисхәтне калдырды. Әхмәдиша агайның эштән кырт кимергәне, нәрсәдер әйтәсе килеп кымырҗыганы сизелә. Нидер борчый үзен. Әйтергәме, әллә телне тупсада калдырыргамы дип уйланып утыра. Таякның ике башлы икәнен онытмый ул. Сәйиткә ихтирамы, табигать баласы, Зөлфиягә яхшы карашы җиңдеме, әллә элеклисе кешегә мөнәсәбәте өстенлек алдымы, хәзер кистереп әйтүе кыен. Ул кадәресе мөһим дә түгел. Әхмәдиша карт серле янчыкны шишәргә булды. Миңа арбакайтың бер дә ошамый, Сәйит. Теге чакта әйткән идем. Сәйит яше тышка бәреп чыгырга әзер күзләре белән елмайгандай итте. Ясалма килеп чыкты. Кызык кеше син, абзыкай. Мин бит сиңа аның белән йокларга тәкъдим итмим. Ошамаса, нәрсә булган? Кай җирең кимегән шуннан? Миңа да ошамаган кешеләр, ва дип, кул кабыргасы белән муенын сызды. Карт элеккеге фирка җыелышларына сүз сорагандай уң кулын балалар көрәген өскә күтәрде. Ашыктырма энем, гафу кыл. Ашыгу кеше хатыны белән аның өендә булганда, гулакта борча тотканда гына ярый ди торган идек без яшь чакта. Уйлап бетерим. Может, ялгышамдыр. Сәйит иңнәрен җиңелчә генә сикертеп куйды. Янәсе, теләмәсәң үзеңә кара. Көчләштән түгел, йылан итен үзең сорап алдың. Карт күптәннән уйланып, күңелен бимазалап йөргән фикерен бер тын белән ярып салды. Синең хатынны урлаганнар дип уйлыйм. Ул хәтлесен үзең дә сизенәсеңдер. Әйтергә кыюлыгың, йөрәгең җитми.
Бу эшне оештыруда бухгалтерыңның катнашы бар дип шутлыйм. Зубаниларның төп ярдәмчесе булуы да бик мөмкин аның. Сакманов ышына ит электергән чәнечкесен өстәлгә ташлады. Тупасрак чыкты. Ничек? Ни рәвешле? Юкны сөйләмә. Әхмәдишә бу юлы кадими шәкерт беләге юанлыгындагы имән бармагын өскә күтәрде. Сез мине салпы колаклы диванага саныйсыз инде. Беләсең килсә, ул сиңа күптәннән яшертен хисләр яндырып йөри бахыр. Шуны әйтте дә карт тукталып төртелеп калды. Тормыш Сәйитне күп нәрсәгә, айрым алганда түземлелеккә, көтә белергә өйрәтте. Картның әлифне әйткәч, таякны да чыгарасына ышанып, йөрәге шәнчеп куйса да көтәргә булды. Пауза озаккарак киткәч, чырайына ваемсызлык, ис китмәүчәнлек тамгасы чыгарып, "Соң шуннан" дигән булды. Хатыныңны урлауда ул катнашкан булырга тиеш. Этнең баласы карында ук өрә диде карт. Сүзләрен сусыз кызыл балчыктай шәрдәкләнеп беткән иреннәреннән капшап, тикшереп, авырлык белән чыгарып. Фаразыңны ни белән раслый аласың? Көнчелек кешене бүрәнәгә сикертә, утка кертә. Син аңа карамыйча Зөлфияне апкайттың. Чырайыңа бәхет фәрештәсе шәүләсе төшкәнне күреп ябыкты, саргайды бухгалтерың. Озын шәш акылны кыскарта. Аның көрәш юлына, үч алу юлына басуы ихтимал. Сәйит тынсыз калды. Карт төлкенең сүзләрендә уй дәрьясына ташларлык хикмәт бар. Хисапчының үзенә сәйер-сәйер карап куюларын, кайнар учын кулында озаграк тутуларын ярарга тырышуы адәм баласы башыннан йөри торган гади ялагайлык дип кенә карый иде. Шикләвек теше тирәндәрәк икән. Ханымның күкрәге белән сырпаланып алган очракта исенә төште. Анысына да диккать бирмәгән иде. Әхмәдишә абзый белән нигездә килешүен чырайындагы үзгәреш аша сиздерде. Зөлфияне машинага утыртып алып китүләре көн кебек ачык. Артыннан чыккан иптәш кызлары аны капылт югалталар. Троллейбус, автобус тукталышында да күзләренә чалынмый, шит машинага утырмаска тиеш иде. Үзе дә куркытылган поши баласы кебек бик саг иде. Аңлашылмый. Һәр кемнең эчендә үз сәгатен көтеп утырган кара фикер янә телен кыймылдатты. Әнә бөтенләй белмәгән, күрмәгән, исен иснәмәгән ирнең машинасына кереп утырды иш. Ашыга имеш, дөньяда соңгы поезд булмагандыр. Айык акылның кабихкә җавабы әзер иде. Анысы язмыш инде. Андый очрашу ышанулар гомергә бер генә була. Тумана кара фикер якты уйларны йөрәгенә үткәрмәде. Үҗәтләнүен дәвам итте. Әгәренки бу юлыда шундый ук берәгәйле очрашу табышу булса, тиз гашыйк булучан хатының янә берәрсенә синнән дә крутойракка ияреп китсә, Сәйит мондый ырылдашуга җавап биреп торуны үзе өчен түбәнлек санап, кара фикернең липкәсен 100 грамм аракы белән бастырыклап куйды. Картның хисапчы хатын турындагы крамол вәсвәсәле сүзләре кытырыгын чыгарып, зиһене кара кайрак белән игәүләнеп, эчендә 9 баллы давыл кытырынып, ике фикер арасында кискен урыш барса да, йөзенең бер мускулы да селкенмәде. Әхмәдишә абзыйның хаклыгына мөһер сугарга ашыкмаса да, тәҗрибәле күзәтүчән кешенең сүзләрендә дөрестлек орлыгының тамыр тибеп ятуы бәхәссез иде. Картлар сүзе буш булмас. Яхшы киңәшне өлкәннән сора. Наилә Нонсының үз-үзен тотышын, аңа мөнәсәбәтен шит кеше күзенә шалынмый торган ваклыклары аша исенә, хәтеренә төшергәч, шуларга сәйер тавышлы кешенең телефоннан ирештерелгән дошманы тәкъдимнәрен өстәгәч, ул әкренләп карт ягына авыша барды. Зөлфияне машинага утыртып алып киткәннәр. Биредә хатын кызның катнашы булырга тиеш. Ә ни өчен әле Наилә Нонсы? Ул бит аңа күп нәрсәне ышанып яшәде. Сәйитнең терәге кумнан үргән бау булып чыктымы? Күңелле булыр иде булай ук күңелсез булмаса. Абзый, туктале син, тормозга бас. Баш миеңдәге сыйыкчаңны эшләтеп ал. Нонсы Наилә сиңа эшкә ничек килеп эләкте? Аны кем тәкъдим итте? Һәр нәрсәнең җайы бар, ботканың да майы бар. Аны бит элеккеге сатлык ярың Римма үтенеше буенча кабул иттең. Җанашың мактый сылады. Бергә эшлибез, телен йозакта тота белә торган партизан хатын. Минем шикелле үзе генә бер бала үстерә, ире алкаш булып чыкты дип сайраганы исеңә төштеме? Римма тәпләп хуҗасы Андрей Северцевның турылыклы мөридәсе булып чыкты. Димәк ки, Наилә Матыйгуллина теге хайвани зат белән таныш булып чыга түгелме соң? Мин агач таякка атланган пәри хәлендә калам түгелме?
Ике хатынны янәшә куеп, бер үк яссылыкта яткан төшенчәләрне шәкештиреп карарга да башым җитмәгәч, миңа тагын Зөлфиядәй асыл кошны саклап калу. Терсәк бик якын булса да, тешләп булмый шул. Үзе йыгылган йыламас дип тынычландырырга гына кала үзеңне. Сәйид хисапчының эшкә килеп урнашуын, кешеләр белән аралашу юлларын, килеш килбәтен күңеленнән уздырды. Беренче мәлне хатын сәйер гадәтләре белән шаккаттырды. Эшкә алынып берничә атна үтүгә татар милләтеннән булуына зарлана башлады. Исемме инде ул Наилә. Тамыры На. Ал, бири, аннан инде теләсә ничек Илә. Фамилиясе дә Матыйгы сүзеннән алынган икән. Бакча матыклаучы кешенең оныгы нәбирәсе була инде ул. Башка шөгыльгә ярамагач. Кыскасы, мондый ямсыз, йөрәккә ятырсыз исем фамилияләр үзен хөрмәт иткән бер халыкта да була алмый. Ата-анасы кушкан билгеләмәләрдән туйганчы көлгәч, мәсхәрәләгәч, Джульетта, Барди, Регина, Нонса, Лаура, Дульсина кебек аның уенча матур әһәңле яңгырашлы исемнәрне мактый башлады. Арбакайты концертларына тавышы өчен түгел, фамилиясенә кызыгып йөриләр дип, авыз суын кырытып сөйләгәннәре Сәйитнең исенә төште. Шул көннән алып Нонса Наилә Арбакайты булып китте хисапчы ханым. Матыйгуллина дигән үз билгеләмәсе имзалы кагазьләрдә генә калды. Дөрес, ханым дебет кредит керем чыгымнарны яхшы алып барды. Эш ягыннан бәйләнергә урын калдырмады. Банктагы танышлары аша да тикшертеп карады, тота алмады. Хәзер ни әйтергә дә белми. Хикмәт картның кыткыга якын шикләнүендә, хәвефләнүендә генә түгел. Үз шәхси күзәтүләре, эш узгачрак ясаган нәтиҗәләре шуңа алып килә. Телефоннан шалтыраткан ханымның үзгәртелгән тавышында да таныш шалымнар бар кебек. Юкла, галлюцинация башланмасын тагын. Әхмәдиша исә Сәйитнең хикмәтле уйга талган, акшарланган йөзенә карап алды да, хуҗасының борчуларына яңа агым кертүне, камырга шүпрә өстәүне кирәк тапты. Аның бит тәненә ябыштырылган алтын мәрҗәннәре генә дә 2-3 бүлмәле фатир сатып алырга җитәрлек. Күбесе бездә эшли башлаганчы тагылган иде дигән булды Сәйид, хисапчыны яклаган булып. Шынында бу хакта үзенең дә уйлаштырганы бар иде. Акча янындагы акыллы кешегә хуҗасын алдау, 2 бармакны тузлы суда чылату гамәленә дә тормый. Үзенә кирәгенчә батыргандыр кулын. Кышкы ачы бураннарда урманда камазлар саклап, таможняны алдау юлларын, милицияны майлау ысулларын эзләп, шәшен агартмый исәп-хисап халкы. Тылсымлы карт сөякне ташлады да тынып калды. Уялып кызарынгандай итте. Төрәнне башка эзгә төшерү хаҗәтен сизенеп, кәмперенә шәйин яңартырга кушты да, югалып калган хуҗасына олылар киңәшен биреп карарга булды. Акылыңа килсә, җан, бер матур көнне тамырына үткен балта белән чапкан агачтай йыгылып төшүең бар. Беребез дә тимердән ясалмаган. Памятниклар түгел. Хәер, аларында кран белән генә күтәреп алалар да шүплеккә илтеп ташлыйлар. Дөрес әйтәсең, абзый. Мин дә сөяк белән иттән һәм булганчык каннан торам дип иреннәрен бөкрәйтеп кенә елмайды. Мине шандырдың. Чыгарып ташлыйм Зөлфияне баштан. Наиләгә ябышам. Энем, алай дип әйтүем түгел, ашуланма. Былай битеренергә ярамый диюем. Сәйид сабыйларча көрсенеп куйды. Киңәш бирү җиңел. Бөкреңдә капшык ташу түгел. Беребезнең йөрәген икенчебез аңлый алмыйбыз. Туң кәбестәләр без. Аңына килде. Картның ни гаебе бар? Ул чын күңелдән кайгырта. Тормыштан арыдым бугай. Гамәлгә ашмаган хыяллардан, бәллүр пыяла төсле шәлпәрәмә килгән ният өметләрдән, хыянәттән, ялгышулардан, татлы һәм ачы ишемлекләрдән, хатын кыздан. Тәкъдирдә язылганнарның барысы да булды кебек. Үтәлмәгән вәгъдәләре, әйтелмәгән васыятләре калмады микән? Дусларын элеккеге хатыннарын искә төшереп карады. Барысы да туман эчендә. Һәммәсен Зөлфиянең көләч елмаюы, ак тигез тешләре, бит ишендагы тышкан күзе хәтлегенә шыкыршыклары каплый. Серле экрандагы төсле. 30-нчы бүлек. Мәхбүс Зөлфиянең беренче тәүлеге авыр тынлыкта узды. 2 тапкыр тышка чыгардылар. Пешкән ит, сыр, су кебек ризыклар кертте машина йөртүчеләр. Зөлфия аларга кагылмады. Аның ишек кагуына, ялвару, кычкыруларына игътибар итүче булмады. Сәйитнең үзен эзләп табасына ышанышын югалтмады кыз.
Шул иманыннан үзенә көч алды, таяныч тапты. Икенче кичне Заһид белән йөнтәс куллы әдәм Зөлфия янында пәйда булдылар. Артта шоферлары елмаеп басып тора. Ирең сине яратмый икән, безнең шартларга күнми. Без яхшылык белән араны үзмәкче булган идек, теләмәде, үзенә үпкәләр. Кергән кешеләргә җавап кирәк түгел иде. Алар дәррәү Зөлфиягә ташландылар. Башын кысып, авызын ачып бер стакан аракы койдылар. Ханым буш ашказанына эчемлекнең яндырып көйдереп төшеп урнашуын тойды. Аңын югалтты. Шуннан инде аңа зиһененә килергә ирек бирмәделәр. Тәне, гәүдәсе авыртуга, ватылуга сискәнеп уянып киткәндә, яна авызына сыйыкча койдылар. Энә белән нәрсәләрдер беләгенә керттеләр. Өченче тәүлек тәмамланып килгәндә, артык көчле микъдарда бирелгән агулы мәддәгә, эш иренең бер-бер артлы көчләвенә түзә алмыйча, Зөлфия дөнья кайгы хәсрәтеннән, үзен мәсхәрә итүләрдән котылды. Төнбоек шәшәге күзләрен йомды. Дөньялыкта берәүгә дә начарлык кылмаган таң кызы яралгыда калган баласы белән җир куйнына керергә тиеш иде. Югалып торуына 4 тәүлек узгач, Зөлфия өенә кайтты. Гәүдәсен Әхмәдиша картның кеше капкасы янына кыймага терәп утыртып киттеләр. Йорт тирәсеннән шит тавык узганда да иләмсез тавыш күтәрергә яраткан Туман салмаган сизми калган. Өйрәтелгән нәселле этнең тавыш чыгармавын Зөлфияне тануы яисә аны китергән кешеләр арасында майның белешләре булу белән генә аңлатып була. Әмма акыллы этнең үзен тотышын аклавы кыен иде. Ниндидер чүпрәк шапракка төрөнгән, сәер төстә утырган Зөлфияне кибеткә ипигә барырга чыккан Хәйерниса апа күреп танып ала. Әле берни аңламыйча эндәшеп, өйгә чакырып карый. Нидер сизенә, сырлы кытыршы битенә кан йөгерә, иреннәре калтырана. Кычкырырга итә, тавышы чыкмый, артка чигенә, иренә эндәшә. Карт аркасын кыймага сөяп җирдә утырган ханым янына килә, шүгәләп: "Кызым, синме бу? Нәрсә булды? Нишләп монда утырасың? Әйдә, өйгә керерйең", дип сөйләнә-сөйләнә, кәкрәеп каткан бармаклары белән җилкәсенә кагыла. Шүпрәкләре аша салкынлык, жансызлык бәрелә. Кулын утка тыккандай тартып ала, телефонга йөгерә. Гел шалтырау көтеп утырган Сәйид трубканы шундук күтәрә. "Кем? Сәйид? Зөлфия." "Нәрсә, кайда Зөлфия?" "Өйдә, юк, урамда утырып тора, ятып тора." "Исәнме? Үзе кайттымы?" Телефонда тынлык. "Я, әйт абзый, исәнме?" "Исәнме дип, килгәч күрерсең." Өй янында гына торган кадиллагына утырып, Сәйид бик тиз килеп җитте. Машинасын сүндереп тә тормыйча, авыр гәүдәсен урамда басып торган Әхмәдиша карт янына ташлады. Зөлфиясен таныды. Йорт баганасыннан төшкән яктылык гәүдәгә сыйык утын сибәли. Сәйид сөеклесе янына чүгәләде. Кулларын ушына алды, каралган күзләре, ябык битенә, шәмәхә иреннәренә тынын өрде. Жан әсәре сизелмәде. Дөнья караңгыланып китте. Күзләренә тозлы юеш төште. Сарык бәтин күтәргән шикелле Зөлфияне кулларына алды. Фәрештәдәй җиңел иде вөҗүде. Өйгә алып керде. Кая куярга белмичә, олы бүлмә буйлап күтәреп йөрде. Хәйерниса апа белән ишеккә күрсәтте. Аны ачып, өстенә җәймә ябылган киң ятакка күрсәтте. Сәйид бер нәрсәне аңлады. Зөлфия үле иде. Тәҗрибәле кеше буларак, ул ашыгыч ярдәм, милиция чакыртты, беркетмәләр тутыртты. Аның өчен барысы да томан эчендә. Берни аңламый, төшенми. Зөлфиянең бөтен тәне кара янган, тешләү, җәрәхәт, кыйнау үзләре белән капланган. Кайын җиләгедәй назлы тәнне изгәннәр, таптаганнар, явызлык тамгалары калдырганнар. Хатын көчләү һәм агулы сыйыкчалар нәтиҗәсендә үлгән дигән карарга килде тикшерүчеләр. Барыбер кат-кат һәм җентекләп өйрәнгән булдылар. Әмма Хәйерниса апа, Әхмәдиша карт һәм Сәйидтән допрос алудан ары китмәделәр. Тормыш театр түгел шул.
Иренә ияреп йөреп төрмәләрне, Себерләрне узган Хәйрниса апаның да бу вәхшилекне күреп йөрәге кысылды, тәне чымырдады. Барысына да билгесез курку, пошыну рухы кирде. Максатсыз әрле-бирле йөренә башладылар. Ахвах килеп, күршеләр кирип тулды. Хәсрәтнең иң авырын бөйренә алган Сәйид хәлне ничек тә үз кулында тотарга, юнәлеш бирергә тиеш иде. Явыз кеш аның йөрәк пәрәсен, бигынах Зөлфиясен алды. Тәңре тәүбәсен кабул итмәде. Сәйид күңелендә билгесез усал кешнең, үчнең, ашу, сарут булып эштән күтәрелүен тойды. Очраклы рәвештә көзгегә карады, яңакта ялтырауык чәчләр, борын янәшәсенә яткан кара шәүлә, эшкә баткан яңак, маңгайдагы, муендагы сырлар, барысы да аңа ят, бөтенләй башка кешенеке төсле иде. Коръәндә булай диелгән: һәм тиешле булган үлем газабы килде. Ни өчен ул үлем башка берәүне түгел, аның сөеклесен алды? Сәйиднең үзенә килсен иде. Армиядә, милицияда хезмәт иткәндә, мөстәкыйль эшен алып барганда, Сәйид үзен күп нәрсәгә, курку хисен бастырыклауга, ничаклыгына авыр булса да, хакыйкатьне әйтергә, кырмауык фикерләрдән арына белергә, хисләре белән идарә итәргә һәм дошманын дөрес бәяләргә өйрәнде. Зөлфия өчен ул бары үзен битәрләде. Яраткан хатынына базны үзе казыды, упкынга үзе сикертте. Күндәм генә баш иеп берни булмагандай тук тормыш белән табигать ярдәменә, ризык тәменә сокланып кына яшисе иде дә бит. Сәйид булдыра алмады. Нәфесе җиңде. Ни пычагыма кирәк иде аңа Мансур белән булашырга. Фердинандны да үҗәтлеккә ул өйрәтте, астыртын өстереп торды. Ыржыкта егетләр җир куенында чиреп ята. Ашу алдан, акыл арттан йөри шул. Бу фани дөньяда һәр тайшыну өчен түлисе буласын белә иде шул. Гафу итмәсләрен, кичермәсләрен, соңарган тәүбәсен Ходаның кабул итмәсен чамаласа да, тыелган шикне үтте. Тасманы үзе үзде. Аллабыз күп санлы галәмнәренең берсенә атланып, гынах, зина, җинаят кылганнан соң гына мине искә төшерәсез, ярлы кавымны сорыйсыз. Тәртәгез диварга килеп төртелгәч кенә мине сагынасыз дип әрләп көлеп утыра булыр. Оҗмахтан алма урлап тотылган балага мин биргән иң зур сынау да шул. Сират күперенә, тәүбәгә җиткермәү иде бит әдәми затлар ди торгандыр әле. Иртәгә күмәсе дигән көн елак килде. Сәйиднең кара хәсрәтен уртаклашкандай, болытлар туктаусыз диярлек тозсыз күз яше түгә. Кан әсәре калмаган битен учларына салып, хуҗа мәрткә киткән кешедәй Зөлфиянең юылган аппак киемгә төрелгән гәүдәсе янында утыра. Бишараны интектереп, тагын өстәмә тикшерүгә алып барган булдылар. Эшенә кертелгән агуның килеш килбәтен, сыйфатын, күләмен, составын тикшергәндә иттеләр. Энә белән бик көчле наркотик матдә кертелгәнлеге ачыкланды. Аракы да эшенә үтергеч күләмдә кыйылган. Вәхшилек эзләрен ашудан, фашлаудан Сәйидкә җиңел түгел. Йөрәге эссесе биткән мунча кебек йоншу, тыншу хәлендә, һава җитми. Миен булан мөгезе кебек тармаклы сораулар интектерә. Ни өчен Зөлфия? Кемгә тиде аның зыяны? Нинди начарлык кылды ул? Явызлыктан башканы белмәгән кимсәләр яши, аның сөеклесе инде бер кайшанда берәүгә дә яхшылык эшли алмас. Каршы якта шундый ук кичкенә гади утыргычта кызның әнисе, кайгы дәрьясына чумган Рәмзия ханым ашы яшьләрен тыя алмыйча утыра. Әтисе үзенә тугрылыклы калган, күмәргә килмәгән. Мин шулай бетәсен белгән идем дип кайгысын яшел агу белән юарга пожаркага кирип киткән. Сагышын һәркем үзе белгәнчә чыгара, үзе кабул кылганча юана. Иптәш кызлары кирип чыгып йөри. Әлфия дустының гәүдәсе яныннан китми. Ни өчен үзен генә институттан чыгарып җибәрдем, троллейбуска гел үзем утыртып узата идем дип җанын битәрли. Шәшләрен үрле-кырлы сикертеп куярга онытмаган Тачанка Наташа да шунда. Регина күренми. Үз хәсрәте баштан ашкан күрәсең. Сәйиднең ярдәмчесе Хәлил тәкә кебек мөркелдәп гел сөйләнеп, эшне пешереп йөри. Күмү мәшәкатьләре аның өстендә. Үзен күрсәтеп калырга мөмкинлек бар. Сораулар, борчулар җитмәсендәге башын кая куярга белми утырганда, Сакмановны телефонга дәштеләр. Ясалма кеше хәрәкәтләре белән торып китте.
Робот диярсең. Трубкадан калтыранып, дирилдәп чыккан көчле тавыш бәрелде колагына. Браток, кайгың турында ишеттем. Вахапов бу. Уртаклашам. Аңладым. Рәхмәт, диде Сәйит шырайсыз, элек язылып куелгандай тавыш белән. Гәүдәсендә тоташ гөжләү, хисләре ак белән кара төсләрдән генә укмашкан кан тире. Тыштан крутой күренсә дә, шәхси кичерешләренә хуҗа була алмый икән. Монысына тагын нәрсә кирәк, ул гына җитмәгән иде дип уйлап алды. Аның берәү белән дә аралашасы, күрешәсе килми. Көне буена кара янып, Зөлфия гәүдәсе янында агач урындыкта утырудан үзгә теләге юк. Тынлыкны янә кит тавышы бүлде. Күмү качан? Иртәгә. Мәһәрен түләргә исәбең бармы? Гафу иттеңме әллә? Сәйитнең гарипләнгән зиһененә фикер үтеп керә алмый. Буага килеп бәрелгән агымсу төсле, нинди мәһәр, ниткән гафу итү, нәрсә сөйли кит? Кайгыны уртаклаштың, булды, җитте, отвали ради бога. Башкасы синең хәсрәтең түгел. Калтырауык тавыш трубканы яргалавын дәвам итте. Көт мине, хәзер килеп җитәм, диде Вахапов хуҗаларча. Әйтте, бетте. Ярты сәгатьтән ул әнә яһүдме, алманмы икәнен үзе дә белми торган җирән сакчысы белән килеп тә төште. Улы бүлмә кешеләр белән шыплап тулгандай булды. Лилипутлар илендәге Гулливер диярсең үзен. Ышлайып калган битен учларына урнаштырып утырган Сәйит кырына килеп, җиңеннән шиметеп алып, аягына бастырды. Үзе артыннан барырга кушты. Бакчага алып чыкты. Сүзне ышанычлы дусты кебек үгезне мөгезеннән алып башлады. Телефоннан барысын да әйтеп булмады. Казан халкы татарча белмәсә дә, үзенә кирәккәндә шамалый. Хатының өчен үч аласы булсаң, бу көннәрдә эшләргә кирәк. Мин сезне аңламыйм, Нургали абый. Хатыныңны үтергән кешеләр белән исәп-хисапны өзү турында сүз алып барам, браток. Уян! Йоклый торган вакыт түгел. Йөрәгеңне йон баскан мәллә. Сәйитнең миендәге боз ирегәндәй булды. Үч алырга, Зөлфия өчен үч алырга дигән фикер күңеленә әрсез кылмактай үрләде. Соң иртәгә күмү, шуннан соң инде. Вахапов Сәйитнең терсәген каты итеп кысты. Тизрәк башкарырга кирәк бу эшне. Төнге 12 белән 1 арасында, браток. Таң йокысы тәмле була. Иртәгә аларны табып булмаска мөмкин, таралышырлар. Бүген алар бәйрәм итәләр әле дип уйлыйм. Кеше каны җирдә ятмаска тиеш. Сакманов китнең хаклы икәнен аңлый башлады. Әҗәтне кайтарырга. Зөлфия үзе өчен түләнгәнне белеп шумсын җир куенына. Изге нарасый җаны рәнҗеп китмәсен. Кемнәр кулы икәнен шамалыйсың булыр? Мансур өчен үч алулары дип уйлыйм. Ул хакта сүз бармы, браток? Син нәрсә, диде кит, пырдымсызлана башлап. Сәйиткә сүз кыстырырга да бирмичә, күкерт кебек кабынып, һәр нәрсәне үзе аңлатты. Тыныч яшисең киләме? Үч алу турында катык булгатып тормыйм. Сорауына үзе үк җавап тотты. Килә булыр, шикләнмим. Синең бүген минем яшисем килми. Хатыным белән бергә күмегез дип ышкындыруың да мөмкин. Үлгән белән үлеп булмый, браток. Тынычлык урнашсын өчен бурычны түләү, этлеккә явызлык белән җавап бирү кирәк. Хәзер ул банданы юлдан алып ташламасак, алардан мәрхәмәт көтмә. Тормыш бетте сиңа, тәвәккәллек, мәслихәт белән атылган таш үз урынына барып төшәр. Акырынрак сөйләргә тырышса да, Нургалинең бу нияте барып чыкмый, тавышы пышылдап, яшереп сөйләшергә көйләнмәгән. Сәйиткә илләм уят булып китте. Ярдәм турында ул сырыйсы, үтенәсе, ялварасы урынга кит аны үгетләп маташа. Тяпляп хуҗасы Северцевны беләсезме? Аның катнашып булуында шигем юк, диде Сәйит. Беләм генә түгел, үземнең дә расчет ясыйсым бар аның шайка лейкәсе белән. Төрмәдән кайтуга миңа зур этлек кылырга өлгерде. Кытырган эт үз кыйрыгын үзе шәйнәр ди. Синең хатын өчен генә бәлки булай кыбырсып йөрмәс тә идем. Анысы да зур хулиганлык инде. Бер гаепсезгә баланы харап итәргә. Гадәти бер шөгыль турында сүз алып барамыни, һич дулкынланмый. Кит белән уртак дошманнары бар икән. Анысы начар түгел. Сәйит фикерен өздереп әйтергә тиешлеген аңлады. Маңгайына салкын тир бәреп чыкты. Кул яулыгын алырга дип ушын шалбар кесәсенә тыккан иде, җирән сакчы ялт итеп янына килеп басты. Кесәсен тыштан капшап алды. Мин риза, диде рәхмәтле Сәйит, маңгай тирен сөртә-сөртә. Аларны каян табасың? Ничек аласың? Алары синең кайгы түгел. Ныклап әзерләнү синең бурычың хәзер. Ата унаган җирдә төк калыр. Табарбыз. Ял йортларын беләм мин аларның. Элегрәк булганым бар ие. Артык кешең булмасын. Йөртүшең җиткән дип уйлыйм. Тәк, 3 канистр бензин шыбыркыңны әзерлә. Глушитель белән 2 көпшәлеңне ал диюм. Нәкъ төнге 11-гә көтегез мине. Хәзергә, браток. Калтырауык тавышын көлүгә җайлады. Нәрсәдән көләсез дип сорый алды Сәйит. Шундый хәтәр карар кабул иткәндә дымлы теш күрсәтү аңа гайре табигый тоелды. Күңелле эшкә барабыз.
Кан үчен алудан да изге нәрсә юктыр ки халыкларда. Көлүне браток, табиблар дару, авыру вакытта иң олы таяныч диләр. Biraz уйлап торгандай итте дә өстәп куйды. Сакманов хатынын саклый алмаган, ашык авыз икән дип бөтен дөнья кара күмергә әйләнергә тиеш түгелдер шәт. Тормыш дәвам итә. Зөлфиянең рухын шатландырырбыз бүген Алла кушкан булса. Ваһаповтай кешегә ни әйтсә дә, ничек кыланса да килешә. Туган тумаша да, кода да түгел, ярдәм кулын сузды. Заманында мылтык бүләк иткән имеш. Аңа андый һәдияң малмы? Сәйит кит турында шактый имеш-мимешне ишеткән иде. Катлаулы, үпкәчел, үз-үзенә бикләнгән, шитләрне дөньясына кертми торган кеше булса да, аны күп укый, Будда фәлсәфәсен өйрәнә, тарих турында сөйләшергә ярата диләр. Хатын кыз белән буталып алуны олуг гынах күрмәсә дә, илләм яшерергә тырыша диләр. Андый кешенең мәхәббәт романы бөреләнеп, ир уҗымга керергә өлгергәнче үк гайбәте таралып өлгерә. Сасы хәбәр беренче нәүбәттә хатыны колагына ирештерелә. Һәр шырда тайгак юлга басканыңны көтеп торучы саламтырханнар табыла тора. Кем аркасында рәхәттә яшәгәнен аңлаган рәхмәтле хәләл җефете мондый сөйләкләрне йөрәгенә үткәрми. Һәр хәлдә әхлак сагында торучыларның дәртен сүндереп, тилереп туйгач кайтыр әле. Артык әрсез тырышларына юкка борчыласыз. Ул бит инде күптәннән аташып итен киптереп ашый дип кенә ышкындыра имеш. Ни генә сөйләмәсеннәр, Ваһапов көчле, яклаучан һәм уйлы шәхес булып чыкты. Урыш өчен җаваплы баһадир кебек кит соңгы күрсәтмәләрен бирүне дәвам итә. Сез УАЗик машинасы белән барасыз. Мин чит ил җилбәзәгендә булырмын. Сәйитнең ни өчен кебек буш сөален алдан искәртеп мәсьәләне япты. Көпчәк эзләре төрле булсын. Акыллы сыйшыкларның башы катсын. Изгә төшсәләр димен. Төн юлында шәм кабыну игелек хуҗасын терелтеп, айнытып җибәрде. Замирга төгәл анык эшләр кушкач, күптәннән ашмаган сейфыннан теге вакытта китка бүләк иткәннең игезәген Тигр исемле мылтыгын алды. Иркәләп сөртте, җыйды. Патрон кертеп төзәп карады. Автомат карабин сугышка әзер иде. Күзләре явыз ялтырый. Маңгае күтәрмәле күпердәй алга чыккан. Битенә кара болыт төшкән. Явыз елмая. Үз-үзен тотышына әйтерсеңлә Җәбраил фәрештә шалымнары күчкән. Иреннәре янындагы тирәнәеп киткән сызыкларда ихтияр кеше, нәфрәт уты. Сәйит Сакманов Зөлфиясе өчен үч алу, сугыш юлына чыкты. Килешүнең була алмаячагы ачык иде. Нургали бер сәгатькә иртәрәк килде. Сакмановны өстендә торып, кырындырды, юндырды, затлы костюмын кияргә мәҗбүр итте. Туйга әзерлимени? Җаныбыз да, тәнебез дә чиста булырга тиеш диде. Янында җирән яугиренең булмавы гаҗәпләндерде. Кит хатын кыз кавеме белән яратышып торганда да ул бәндәсе ишек төбендә була диләр бөкреттеллеләр. Ул иртәрәк китте. Этләрен тукландыру белән шөгыльләнә, диде Ваһапов, Сәйитнең күзләрендә кәкре билле сорау галәмәте күреп. Сакманов кай тарафларга юл алганнарында артык белештерми. Аның бөтен торышында битараф ваемсызлык. Машиналарны сүндереп, урман мәйданчыгында калдырдылар. 200 метр шамасы җәяүләп бардылар. Кулларында канистралар, мылтык әлегә күн футляр эчендә. Сырлы тимер капкалы бик койма янына килеп җиттеләр. Шылдырап торган нарат бүрәнәләрдән салынган 2 катлы йорт масаеп тора. Тирә-юньдә сирәк урманлык. Еракта елгага охшаган түбәнлек күренә. Нургалинең җирән яугире пәйда булды. Хуҗаларча кыланып, кечкенә капканы ачты. Ваһапов Сәйитнең колагына иелеп: "Ул инде монда үз кеше этне хәл кылган. Безгә ут уйнатып юанасы гына калды", дип пышылдады. Акрын сөйләргә өйрәнмәгән тавышы гырылдап чыга. Сәйит аның ниятен аңлады. Йортны эчендәге кешеләре белән бергә ут хөкеменә тапшыру. Анда бөтенләй башка гаепсез кешеләр булса, бу уйны Зөлфиянең ни гаебе бар иде? Аны бит шул йортта мәсхәрәләгәннәр. Бу өйнең яшәргә хакы юк. Урынында көл өеме генә калырга тиеш дигән кадгый карары белән кысрыклап чыгарды. Сәйитнең күңелендәге каршылыкны аңлагандай Нургали өстәп куйды. Агачның башын киссәң төбе калыр, янгын урынында көл калыр, арыш шәшәрләр дип гүләде. Аңа ни сөйләсә дә, ни кыланса да килешә. Ул хуҗа. Егетләр аскы бүрәнәләргә як-яклап бензин сиптеләр. Җирән сакчы ераккарак китеп, ягулык төшкән изгә янган шырпы ташлады. Ут иретелгән эт төсле юлны тиз тапты. Яңгырга артыкчыланмаган иркә бүрәнәләр, өсте капланган күтәрмәле агач баскыч, шуны гына көтеп торгандай дәррәү кабынып, ярыша-ярыша чылтырап яна, күңелле шаткыларын өскә ташлый башладылар. Ялкын утыннан туймас диләр. Хак икән.
Койма капкасын иштән бикләп, җирән сакчы тышка сикерде. Бераз читкәрәк китеп, аерыла алмыйча карап тордылар. Тәмух уты күзнең явын ала, үзеннән җибәрми. Сыер телләре инде икенче катка үрмәли башлагач, өй тавыклары уянды. Иләмсез тавыш, кычкыру, ыңгырашу, каһәрләү ишетелде. Хатын-кыз шинавы үзәкне өзде. Утка килгән хатыннар да бар икән анда. Безнең танышлар түгел микән дип үз-үзенә сорау бирде Сәйид. Колагы бу тавышларны үз шаңы кебек кабул итте. Тәне утлы күмердәй кызышты. Аңы каядыр югалды, җитәкчелек хисләр өермәсенә күчте. Кемнәрнедер үткән, яндырган, көйдергән ут шәүләләре аңа иртән искән саба җиледәй бәрәкәтле тоелды. Эштәгеләрнең тәрәзәләргә, ишекләргә барып бәргәләнгәне, җан ишеткеч ачы тавышлары көчәя. Хуҗа караклардан саклану чараларын алдан күреп, һәр тәрәзәгә тимер рәшәткәләр ясаткан. Бәреп чыгарлык түгел. Танк тимере белән тышланган тышкы ишекне Нургали егетләре эштән ашып булмау хәстәрен кайгыртып куйганнар иде. Үлем ашысы кешегә өстәмә көч бирә икән. Бердән бер тәне кемгә дә газиз. Теләсә кайсы җан иясе аның өчен ахыргача көрәшә. Эштә калганнарның берсе ялкыны артык кытырмаган икенче катның тәрәзә рамын бәреп төшерде. Лом белән рәшәткәне кайыра башлады. Әзерлекле булуы көче сизелеп тора. Утка игътибар итмичә кайыра, бәрә, сындыра. Үлем куркынышы адәми затка тиле кешести. Менә ул кеше сыярлык, чыгарлык тишек ясады. Борылып нәрсәдер кычкырды, гәүдәсен сикерешкә әзерләде. Сәйид күрү, танудан бигрәк, теге вакытта зираттагы шикелле тән күзәнәкләре, җаны белән таныды ул кешене. Югалып калды. Бу гәүдәнең явызлыктан, әшәкелектән торганын белсә дә, тәпләп җитәкчесен кызганып куйды. Җилкәсендә Вахапов кулын тойды. Бас тимәңә, шунда ятып калсын. Сәйиднең икеләнүен тоепмы, карарын куәтләпме өстәде. Хатыныңның каны аңарда, бәр! Шунда Сәйид тавыш бетергеч авыр мылтыгының җиңеләеп китүен тойды. Көпшә астында Замирның кулын күрде. Тиешле югарылыкка күтәргән икән мылтыкны. Куллары иблис идарәсенә күчте. Ашыкмыйча гына гәүдәне мүшкәгә алды. Тәрәзә төбенә менгән кеше каршында басып торгандай якынайды. Ул аның өстенә кигән агызын майкасын, шәрә бутларын, сирәк аксыл чәчләрен, тирәнгә утыртылган шыкыр күзләренә хәтле шәйләде. Тәпләп хуҗасы Северцевны таныды Сәйид. Ул да аны күргәндәй, әрәм итмә, гомер бүләк ит дип ялваргандай тоелды. Күз алдына тешләп, шеметеп, кыйналып, кара яндырылып бетерелгән Зөлфия килде. Бар көчен сикерүгә туплаган гәүдә тишеккә ташланыйм дигән мизгелдә Сәйид йомшак кына тәтегә басты. Калганын мылтык үзе хәл кылды. Кулда җиңелчә калтыранып алды да, эш бетте дигәндәй тынып калды. Северцев алга атларгамы, артка чигенергәме дип икеләнеп торгандай чайкалып куйды. Артка мәтәлеп төште. Күрәсең аңа табындашлары ярдәмдә иткәннәрдер. Аның урынын икенчесе алды. Соң иде. Түшәм аска ишелде. Тавышлар тынды. Сәйид үзен тыңлады. Кинәттән тынычланды. Шунда гына төнге салкынлыкны тойды. Тирән мәгънәлеккә дәгъва итеп, баш ишендә эленеп торган битараф айны күрде. Замир Сәйиднең кулыннан мылтыкны алды. Сүтеп, күн капчыкка тыкты. Берәрсе качып чыкмасын дигән мәгънәдә янгынга соңгы тапкыр күз ташлады да, буш сауытларны алып, ике аягына да аксаган төсле як-якка чайкала-чайкала машиналар яшеренгән тарафка юл алды. Туар көнне даулап таң сызыла. Һаваның яхшыга үзгәрергә исәбе. Иртә торган икеләтә бәхетле. Ул иртәнге кояшны күрә дигән сөйнешле фикер үтте Сәйиднең башыннан. Тормышның бер бүлегенә нокта куелды. Тик Северцев һәм аның дуслары белән бергә хисапчысы Наилә Нонсының яны бүлүен, тәпләп хуҗасын тәрәзә төбеннән аска сөйрәп алучы кешенең уртак хатыннары Римма икәнен генә белми иде әле. Берничә көннән ул бу хакта хәбәрне ишетәчәк. Кемнәрнедер кызганачак, ләкин үкенмәячәк. Кеше күмүдән соң таралырга рөхсәт иткәндәй, дымлы тавыш белән Вахапов соңгы әмерен төшерде. Безнең эш тамам. Киттек машиналарга. Урманны чыкканчы эзмәз барабыз. Аннары диңгездәге караплар төсле. Төрле якка. Гали үз юлында, Вәли үзенекендә.